Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар. Бүген инде Рәфгать Сәгъдиевич бераз гына авырып китте. Шул нисбәттән инде сүзне хуҗалык җитәкчеләре миңа әйтеп китәргә рөхсәт бирделәр. Без инде хуҗалык җитәкчеләре һәрвакытта да мондый чарадан читтә калмадык. Салда ярдәм иттек дип әйтәсем килә. Бүгенге җыелу инде ул, әйтергә кирәк, йөрәкнең иң түренә барып җитеп, күңелнең иң кыска кылларын тартып, шундый бер үзгәреш бирә торган, җанга нинди дә булса эзләнү бирә торган җыелуларның берсе дип әйтәсем килә. Чөнки ул бер генә кешене дә битараф калдыра алмый. Адәм баласына гомер бер генә бирелә. Ул инде аны үзенчә матур итеп яшәргә тырыша, шушы тормыш юлын узарга тырыша, дип әйтәсем килә. Ә кайберәүләр тумыштан ук шушындай берникадәр заман Ходай тарафыннан сынаулар белән туа. Кайберәүләр шушы матур гына тормыш вакытында зур гына Ходай тарафыннан сынауларга дучар ителә. Әмма ләкин ничек кенә булмасын, адәм баласы шушы авырлыклар белән көрәшүче, шушы тормыш тарафыннан сынауларга дучар булган кешеләр белән аралашмыйча, алар мәнфәгатен белешмичә, бары да матур тормыш кичерә алмыйдыр, дип әйтәсем килә минем. Менә барыбер дә күз алдына китерергә була, ничек кенә булмасын, син нинди генә бай булсаң да, күпме генә акчалар, күпме генә үзеңнең милекләрең булса да, әмма ләкин синең тирәдә шушындый ярдәмгә мохтаҗ кешеләр булу, аларның мәнфәгатен күрмәү, ул барыбер дә тулы куәтле, бай, матур тормышта һәм мин аны бәхетле тормышта яши дип әйтә алмас идем. Шуның өчен әйтәсем килә, менә район буенча традицион бик матур җыйналу, әлбәттә инде, аны киләчәктә дә тагы да үстерергә кирәк. Менә хакимият башлыгы Гилавич та әйтеп китте аны. Тагы да аны киңәйтү юлларын да эзләргә кирәк. Ә бит тормыш шулай бара. Тормыш шулай бара. Бүгенге көндә инде без дөнья күләм аралашу белән бик көчле яшибез бит инде. Әле безнең илдә бу үзгәрешләр ныклап яңа керә бара дип әйтәсем килә. Безнең күңелләрне әле чын мәгънәсендә уятып бетермәгән яклары да бар. Шуңа инде киләчәктә менә шуларга битараф булмаенча, бергә-бергә матур булып, үзебезнең районның үсешен, үзебезнең менә шушы һәрбер кешенең район җирлегендә матур итеп яшәвен, тулы канлы итеп яшәвен тәэмин итәлсәк, ул безгә бик тә, бик тә яхшы булыр иде. Менә шуңайдан инде безнең инде Уразай җирлеге турында әйтеп китәсем килә. Чын мәгънәсендә мондый язмышка дучар ителгән шәхесләребез бар. Менә быелгысы елда безнең инде менә бик тынгысыз, минем белгечтә булып тора ул, Фануса Баязитовна шушы җәмгыять җитәкли. Безнең инде шул җирлектә тумыштан шушындай язмышларга дучар иткән балалар бар иде. Менә уйланганнан соң, без быел инде аларның хәлләрен белергә булдык. Әле менә шушы Фәйрүзә апа санап киткән шактый бала арасында урында ятучы ике бала безнеке. Әлбәттә инде ул чын мәгънәсендә күңелнең бөтен нечкә кылларын тарта торган дип әйтәсем килә. Менә аларны күреп, аларның хәлләрен белү үзебезгә дә җанга рәхәтлек бирде. Һәм инде азмы-күпме аларга ярдәм итә алу шулай ук безгә ул зур сөенеч китерде һәм аларны сөендерә алдык дип әйтәсем килә. Инде кулларыннан файдалана алгандайларны кәрәзле дөнья мәгълүмати челтәргә керер өчен мөмкинлекләр белән кәрәзле телефоннар да бүләк иттек. Ну, бераз инде күчтәнәч каплары да дип әйтәсем килә. Аның белән без бар да булмый, юк та булмыйбыз. Шуның өчен киләчәктә дә менә мондый кешеләрнең мәнфәгатен күпләп бирә алсак, безгә җитәкчеләргә, гомумән, һәрбер сәламәт кешегә ул зур яшәүгә этәргеч биреп, тагы да безнең тормышны бизәр иде, җанландырыр иде дип әйтәсем килә. Бүген бит инде телефонны ача, телевизорны ачасың, шундый ниләр килеп чыга. Теле карап утырган җирдән рекламага өзелгән вакытта кылның теге күңелнең әллә инде кылларын тарткалый. Нинди дә язмыш балалар килеп чыга, тизгә телефонны җыя башлыйсың дип әйтәсем килә. Менә шундыйлар безнең районда да бар. Аларның хәлләрен белеп торсак әйбәт булыр иде. Ә хуҗалык җитәкчеләре исемен әйтәсем килә нәрсә? Без инде хуҗалык җитәкчеләр бар да төп районның производствосын алып баручы җитәкчеләр. Алар һәрберсе үз урынындагы кешеләр. Алар җирлектә бик күп социаль эшне дә алып баралар. Эш белән тәэмин генә түгел, төрле бәйрәм чараларын бөтенесен дә уздырырга тырышалар. Һәммәсе дә бу әйбердән битараф калмыйлар. Мин әйтер идем, киләчәктә дә бу юнәлештә хуҗалык җитәкчеләре үзләренең кулларыннан килгәннәр буенча ныклап ярдәм итәрләр дип әйтәсем килә. Тагы да төрле өлкәләрен эзләргә ярдәм итәчәкләр. Район халкына әйтәсем килә инде минем хуҗалык җитәкчеләре исеменнән, киләчәктә дә менә шулай бер-беребезгә игътибарлы булыйк, бер-беребезгә ярдәмле булыйк. Менә шундый сынаулар килгән вакытта, әле шундый кечерәк була әйтәсем килә, аның ниләре ничек тә яшәүнең, тормышның икенче яклары да күренә башлый. Шуңа инде мәрхәмәтле булсак иде, нечкә күңелле булсак иде, бер-беребезнең тормышына битараф булмасак иде. Бүген инде минем балам мәктәпкә китте дип, минем балам каядыр укый дип, сата китеп кенә сөенеп, ул зур сөенеч, әмма ләкин ул сөенечләрнең кайсыр җирендә өзеклеге килеп чыкмасын иде. Менә шуны без аңлап яшәсәк иде дип әйтәсем килә. Барыгызны шушындый игелек марафоны уңаеннан әйтәсем килә. Барыгызга исәнлек, саулык бирсен Ходай. Киләчәктә шулай мәрхәмәт булып, бердәм булып, бергә булып яшәргә Ходай насыйп итсен. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле җитәкчеләр. Хәзер инде сәхнәгә җирлек башлыкларын чакырабыз. Рәхим итегез.